Ассаламу алейкум варахматуллахи баракату. Всем доброго утра. Сегодня 19 октября 2024 года. Мы направляемся в Абзелиловский район на турнир. Я потом озвучу, в дальнейшем озвучу, как называется, просто из памяти вылетело. Вот. Этот, наверное, турнир один из последних в 2024 году, который будут проходить на улице и на большие расстояния, как 70-93 метра стрельба. Потом все будет переходить на расстояние стандартные, всероссийские, 18 метров, то есть в зале. Вот. Ожидается 26 октября в город Сибай, в клубе Иренды Гукслары, где будет 4 этапа и будут проходить отборные туры для участия на всероссийских турнирах. Обычно проходит в городе Орел. Вот. Ну ладно, встретимся там, в Абзелиловском районе. Только. Ассаламу алейкум. Вот мы подъехали. Все сборы собрались. Сейчас будет начало. Вступительная часть, открытие турнира. И шул вакыттардан был батырга кушаматка бергендер, бик Суратов. Шуга ошо ялан шул батырдың яланы булган. Шуга шундан соң ошо безнең ялан да бик Суратов аталган, бик мәргән дигән сүздән алынган. Теге безнең үзебез дә ошо бик Сура яланы бүгенге турнирга атамаһы туры тап килә бит инде. Шуга һезнең өчен без бүген әгъдиләгәнбез аны тирмә янында аш-һыулар, самавырда сәйдәр, плов һәм дә башкаһы шунда барып тамак ялгарыгыз, сәй сирһегез һәм дә Сезгә тик уңышлар теләйм. Әйдәгез, именно аман матур итеп безнең ошо турнир үтеп китсен. Рәхмәт барыгызга. Вообще Мәргән Оксы федерация, конечно, теге Мәргән Оксы бик һәйбәт исем, но федерациянең исеме бик озын, шуга кыскасы Мәргән Оксы дип әйтик тә куйдык инде. Ату буенча бүген иң һәйбәте ир-егетләргә. В общем, новичок и профи мужчина улар бер урындан атасак. Тегендә баргас күрәтермен. Улар 70-те, 90-те, 60-те бер урындан атырып атасак. Катын кызлар, новичоктар һәм профилар улар 70-ка икенче урындан и 60-ка икенче урындан тегерәк күрәтермен вакыты yetkәс. Балалар айрым атасак, балалардыкы монда теге башлап китәләр 18 метр белән 25-тән хәбайлынан уларның урыны ошо теге бирәк буласак. Туканус калкан пута унук беләгез битәгез бары хәбайлы фита 46 ук. Әгәр дә һорадар килеп сыка,
спорный моменттар булга миңа өндәшегез Нуриман Раисович или же безнең главный секретарь Миләүшә апай Юлдановна, уны тоже бетәгә беләгез. Һәм миннән башка Мәргә федерацияның представительләре булып безнең 아니 아가씨 마셔 보다 비우러 갔다가 알았어요 이제. айнылары